Хайырлы көн. Изге Болгар җыенына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз Илфар Хәзрәт Хәсәнов, Татарстан мөфтиенең рәсми органнар белән эшләү буенча урынбасары, Дамир Данил улы Натфуллин, Татарстан мәдәният министрлыгының музей эшен үстерү бүлеге мөдире, һәм Данис Фәнис улы Шакиров, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары. Беренче сорауны Данис әфәнде сезгә бирәс килгән иде. Менә безнең изге Болгар җыены алдыннан традицион рәвештә мөселман дин әһелләре форумы уза. Сез бу форумга һәм изге Болгар җыенына нинди максатлар куясыз һәм күпме кеше катнашачак, кыскача гына таныштырып китсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле матбугат конференциясендә катнашучылар. Менә модератор бик дөрес әйтә. Һәрбер елны Болгар җыены алдыннан без традицион рәвештә Бөтен Россия татар дин әһелләре форумын җыенын уздырабыз. Чөнки Болгар җыены белән бу форумны, бу ике чараны аерып булмый, алар һәрвакыт бергә, бер-берсен тулландырып бара. Быел ул безнең 9нчы мәртәбә уздырыла һәм 9нчы Бөтен Россия татар дин әһелләре җыенында, форумында 70 төбәктән 1100 делегатның катнашуы көтелә. Әгәр дә без менә беренче шушы җыенны уздырган вакытта 2010 елда иде ул 40 төбәктән 700 дин әһеле җыелган булса, менә быел инде 2018 елда ул 70 төбәктән 1100 делегат. Бу саннар һәм география бу җыенның никадәр бүгенге көндә дә актуаль икәнлеген һәм кирәкле эш алып барганның дәлиле булып тора. Кыскача гына программасы турында әйткәндә, ул җыен безнең 3 көнлек була. Болгар җыены белән Болгар җыенында көткән вакытта 19 июль көнне без барлык катнашучыларны да дискуссион мәйданчыкларда җыячакбыз, секция утырышы. Һәм менә барлык секциялар һәм шушы җыенның эчтәлеге дә нәрсәдән гыйбарәт. Без гомумән быелгы шушы милли тормыш һәм дин дип аталучы җыенны безнең Татарстан Республикасы президентының бөек мәгърифәтче, фикер иясе, татар дин галиме Шиһабетдин Мәрҗәнинең тууына 200 ел уңаеннан үткәрелүче чаралар турында указы чыккан иде. Менә быелгы форумны да без шушы Шиһабетдин Мәрҗәнинең сүзләре белән үк башлап җибәрәбез. Милли тормыш һәм дин 9нчы Бөтен Россиядә дин әһелләре форумы. Менә ике шигар белән, беренчесе аның димәк менә Шиһабетдин Мәрҗәни әйткән иде, диндә эш әйбер юк, ләкин алар милләтебезнең дә динне дә саклый. Ул милли тел, милли кием һәм милли гырыф-гадәт. Һәм секцион утырышларда без менә Шиһабетдин Мәрҗәнинең сүзләре белән башлап китәчәкбез. Ул Мәрҗәни изеннән барсак югалмабыз. Форум эчендә 4 дискуссион мәйданчык, секция эше үзенең шәнлеген башкарачак. Беренчесе аның татар дөньясында ислам дине белән бәйле изге танылган урыннарны барлау һәм туристик маршрутлар булдыру темасы астында булачак. Икенчесе балаларга милли тәрбия, дини белем бирү өлкәсендә тупланган тәҗрибә һәм проблемалар. Өченчесе ислам һәм татар дөньясы концепциясын тормышка ашыру мәсьәләләре. Һәм дүртенчесе татар халкының рухи мирасын барлау һәм халыкка кайтаруда дин әһелләренең роле. Игътибар иткәнсездер, сез инде матбугат конференциясендә һәр елны катнашып киләсез. Менә безнең дискуссион мәйданчыклар, секцияларда исемнәре белән дә, эчтәлеге белән дә һәр елны аерылып тора. Бүгенге көндә булган актуаль мәсьәләләр, мөһим сораулар, менә шушы дискуссион мәйданчыкларда, секцияларда каралганнан соң 20 июль көнне Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов катнашында пленар утырышта йомгак ясалачак, гомум резолюция кабул ителәчәк, секцион утырышлардагы булган мөһим сораулар күтәреләчәк һәм дин әһелләре белән бер рәттән галимнәрнең дә һәм шулай ук без чакырып килгән кунакларында чыгышлары көтелә. Әлбәттә без бу җыенны Татарстан Республикасы хөкүмәте белән бергәлектә, Татарстан Республикасының Диния нәзарәте белән бергәлектә уздырабыз һәм Россия Федерациясының үзәк диния нәзарәте һәм Россия Федерациясе мөселманнарының үзәк диния нәзарәте һәм Россия Федерациясе мөселманнарының менә мөфтиләр шурасы белән бергә һәм әлбәттә инде менә диния үзебезнең Татарстан Республикасының диния нәзарәте белән бергәлектә уза. Һәм барлык катнашучыларны да без 21 июль көнне төбәкләрдән килгән катнашучыларны һәм Татарстаннан да шулай ук барлык милләттәшләребезне
шушы Булгар жыйынында катнаштырачакбыз. Бу менә кыскача әйткән вакытта шушы жыйын һәм форум турында әлбәттә мәдәни программада каралган. Безнең шушы жыйында съездда катнашучылар өчен съездда түгел 9-нчы бөтен Россия дин әһелләре жыйынында форумында катнашучылар өчен шуның белән бер рәттән без аларны менә форумны шулай мәҗәни мәчетенә алып барып, иң беренче менә 19 көнне илә намазны барысында шул мәчеттә илә намазын укып, менә шулай башлап җибәрәчәкбез. Һәм инде әлбәттә шулай ук калган мәчетләргә дә алып барабыз. Шул. Рахмәт, безнең матбугат конференциясе 2 телдә уза. Келесі сұрауны Дамир Даниловичқа бересі келген иде. В чем особенность программы этого года и какое количество участников из каких стран ожидается? Еще какие объекты будут открыты? Рөхсәт бирсәгез, мин иң башта татар телендә башлыйм, аннары күчәм рус телендә. Иң беренчедән тарихи фактлар турында әйтәсем килгән иде. Безнең изге Болгар җыйыны ул 1989 елдан башлап үткәрелә. Демәк, Алла бирсә, киләсе елда безнең инде шул бәйрәм итү көне юбилей 30 ел булачак. Һәм 2010 елдан президент, безнең президентыбыз указы буенча Болгарда ислам кабул итү көне ул безнең республика бәйрәме дип игълан ителгән. Быел безнең изге Болгар җыйыны кысаларында бик күп төрле яңалыклар көтә, һәм алар турында әзрәк әйтәсем килгән иде. У нас в 2017 году было посещение праздника 40 000 человек. В этом году праздник происходил в мае, как вы помните, да, погодные условия были не такие комфортные, как в этом году. Учитывая то, что в этом году мы проводим 21 июля, надеемся, что посещаемость праздника она будет еще выше. Мы к этому готовы. Утвержден совместный республиканский план совместно с Духовным управлением мусульман, с Всемирным конгрессом татар, со всеми ведомствами заинтересованными, чтобы во время празднования была обеспечена безопасность гостей и участников фестиваля. Вкратце о программе этого года. Помимо традиционных мероприятий, это торжественное открытие, которое состоится в 10 часов, и концертные программы. Нас также ожидает традиционный обеденный намаз с 12 до 12:30 и открытие новых музейных объектов. В этом году мы открываем 3 новые музейные экспозиции, которые можно будет посетить, начиная с 12:30 до 18:00. Это музейная экспозиция «Булгарское чаепитие», которое посвящено традиции чая, начиная со времен Средневековья до наших дней. Экспозиция размещена в объекте культурного наследия XIX века. Экспозиция небольшая, но задействована очень активно территория, хозяйственные постройки, где будет работать чайная лавка, в которой можно будет ознакомиться с церемонией татарского чаепития и приобрести травы и чайные наборы, которые были выращены на территории Спасского района и Болгарского музея-заповедника. Вторая экспозиция называется «Город на реке». Она также расположена на улице Назаровых. Экспозиция посвящена в целом огромным пластом истории Спасского района является судоходство, все-таки поскольку район расположен и музей-заповедник расположен на берегу реки Волги, очень большая часть истории района и музея, они связаны с судоходством, с рыболовством, все, что с этим связано. И третья музейная экспозиция – это музейная экспозиция, посвященная Абдуллае Алишу. Как мы все знаем, наш великий писатель, он родился в Спасском районе, и благодаря этому музейную экспозицию, посвященную его творчеству, было принято решение также разместить на улице Назаровых в одном из домов XIX века. Ну вот, в общем, все. Рахмат. Добро пожаловать на праздник. Илфар хәзрәт, Болгар җыйыны стихияләре ушта башланып киткән чарайды хәзер дәүләт күләмендә оештырыла дип әйтергә була. Менә шушы
үткәрү дәверендә аның нинди әһәмияте булды? Дин әһелләрен берләштерү максатыннан менә шул турыда әйтеп китсәгез иде. Һәм сез нәрсә көтәсез бу җыеннан? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах вассалату вассаламу аля расулиллах, амма ба'д. Әгәр агачның тамыры булмаса, агач үсә алмый. Агач ауру була, кибеп бетә. Халык та шулай ук, милләтләр дә шулай ук. Әгәр халык үзенең үткән тарихын белмәсә, аның белән горурланмаса, бу милләтнең киләчәге юк. Коръәндә Раббыбыз шулай ук әйтә: без сезне төрле кабиләләрдән, халыклардан итеп юктан бар кылдык, сез бер-берегезне танып, белеп аралашып яшәүгез өчен дип безгә хәбәр кылды. Димәк, безнең халкыбызның да шушы дөньяда үзенең урыны бар. 922 елда безнең әби бабаларыбыз, борынгы бабаларыбыз үз ихтиярлары, теләкләре белән шушы ислам динен кабул иттеләр рәсми рәвештә. Әмма 922 елга кадәр инде шушы изге Болгар шәһәрендә мәчетләребез дә, мәдрәсәләребез дә эшләп килгән. Шушы җирдән, Болгар җиреннән ислам дине Идел буеннан тарала башлады бөтен Россиягә. Һәм халкыбызның тарихында булган иң авыр вакытларда да, төрле аңлаешсыз чорларда да безнең әби бабаларыбыз шушы Болгар шәһәренә барып, анда булган хәрабә биналар янәшәсенә җыелышып, Аллаһ Тәгаләгә дуга белән ялварганнар. Раббыбызга дугада булганнар. Һәм шулай ук менә шушы урын тарихыбызда булган авыр мизгелләрдә дә шушы Болгар җирлеге халкыбызда, без татар халкы Россиянең уртасында яшибез. Халкыбызда динебезнең сакланып калуына шул урын Болгар шәһәре сәбәпче булып тора. Әби бабаларыбыз шунда йөри иделәр. Халкыбыз арасында да сүз таралган иде. Әби бабаларыбызның араларында инде. Әгәр дә хаҗга без бара алмасак, менә шунда барырга кирәк безгә. Хаҗ кылган әҗерләргә ирешеп кайтасың. Яки без менә шунда 3 мәртәбә барып кайтсак, кеше хаҗ кылган шикелле була икән дип, әби бабаларыбыз үзләренең күңелләрен тынычландырганнар. Әйе, хәзерге вакытта шулай әйтүчеләрне гаепләүчеләр бик күп. Әйе, Болгар шәһәре хаҗ кыла торган урын түгел, хаҗ кыла торган урын ул бер. Мәккә шәһәре, кеше хаҗда, улуг хаҗда шунда кылыныла, Мәккә шәһәрендә, ләкин безнең халкыбыз шушы Болгар шәһәрен зиярат кылалар. Зиярат итәләр. Шунда барып, әби бабаларыбызның рухларына дуга кылыныла. Һәм Аллаһның биргәненә шөкер. Әле менә әйтеп киттеләр, 89 елда Тәлгат хәзрәт тарафыннан шушы җыеннар узырыла башлады. Ләкин шул көнгә кадәр әле әби бабаларыбыз җәй көннәрендә үз юллары белән Болгар шәһәренә барып, шунда дугалар кылып йөри торган булганнар. Һәм елдан ел Аллаһның биргәненә шөкер, менә шушы Болгар җирлеге, изге Болгар җыены һәм анда катнашучыларның саны арта бара. Һәм хәзерге вакытта да тел проблемасы күтәрелгәндә дә, милләтебезгә кагылышлы булган бик күп мәшәкатьле, аңлаешлы мәсьәләләр чыкканда да, шушы Болгар җирлеге безне, татар мөселманнарын җыя торган, туплый торган, бер-беребезне күреп аралашырга форсат булган бер урын булып тора. Һәм менә шунда төрле Россиядә гына түгел, гомумән башка чит илләрдән дә шушында үзләрен татар дип атаучылар, үзләренең милләтләре белән горурланучылар шушы Болгар җыенын ел дәвамында көтеп алалар да шушында киләләр. Шушында килеп, шуларның күбесе татар телен белмәсәләр дә, аларның җаннарында татарлыклары яшәп килә. Менә шунда аралашалар, бер-берсен беләләр, таныйлар. Россиядә күпме генә
диния нәзарәтләре булуына карамастан, менә шушы Болгар җыены бөтен мөфтиләрне, бөтен Россиядә булган диния нәзарәтләрен туплый. Татар милләтеннән булган имамнарыбызны, дин әһелләрне, мөселманнарны туплый. Менә шунда ел сайын илә намазы, иске җамигъ мәчетнең нигезендә илә намазыннан соң борынгы бабаларыбызның шунда яшәп шаһид булып киткән бабаларыбызның рухларына багышлап дуга кылыныла. Һәм бу хәзерге вазгыятьтә безнең милләтебезгә әйме бик зур әһәмияткә ия булган чаралардан форсат булып тора. Аллаһ Тәгалә шушы җыеннарыбызны матур итеп уздырырга, һәр барчаларыбызга да ярдәмче булса иде. Һәм инде менә монда әйтеп киткән хөрмәтле әфәнделәребезнең сүзләренә кушыласы килә. Рәхим итегез, бергә килик, аралашыйк. Анда намаз укып ураза тотучылар гына түгел, анда үзләрен татар дип атаучылар җыелышалар. Бергә шунда җыелышып, матур итеп, бер-беребезне күреп, әби бабаларыбыз өчен дугалар кылышырга Аллаһ Тәгалә ярдәмче булса иде. Рәхмәт, сорауларга күчәбез. Татар-Информ, рәхмәт. Хәерле көн, Назлы Гөлмәсәлимова, Татар-Информнан. Дин әһелләре форумында татар телен саклау мәсьәләләре күтәреләчәкме? Сораугыз өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә, бу мәсьәлә дин әһелләре форумында да күтәреләчәк. Менә мин алдан ук әйттем, безнең секцион утырышлар без юкка гына беренчедән шушы Шиһабетдин Мәрҗәнинең 200 еллыгы уңаеннан үткәрелеп килүче шушы чаралар рәтеннән шушы дин әһелләре форумын юкка гына кертмәдек. Иң беренче чиратта безнең бөек мәгърифәтче, дин әһеле, фикер иясе халкыбызның бу мәсьәләләрне үзенең хезмәтләрендә дә һәм гомумән эшчәнлегендә дә, тормыш юлында да иң беренче чиратта менә аның шигары астында уздырыла. Диндә эш әйбер юк, ләкин алар милләтебезне дә, динебезне дә саклый. Һәм иң беренчесен ул әйткән милли тел, милли кием һәм милли гореф-гадәт. Без аерым дискуссион мәйданчыкта да бу мәсьәләне мәсьәлә буенча фикер алышачакбыз. Ул гомум резолюциядә дә безнең проектында чагылыш тапты. Һәм шулай ук проектында түгел, расланган резолюциясында да булачак. Һәм гомумән без менә шушы форумны юкка гына милли тормыш һәм дин дип атамыйбыз. Бүгенге көндә әгәр дә милли тормышыбызны һәм динебезне бергә үреп барган очракта гына без халкыбызның язмышы турында, киләчәге турында алга таба сүз йөртәбез. Һәм менә тагын мәгълүмат буларак шуны әйтеп узасым килә. Безнең Болгар җыенында Татарстан Республикасыннан да безнең Бөтен Татар Конгрессының бүлекчә җитәкчеләре, оешмалары тарафыннан һәм Россия Федерациясының барлык 70 төбәгендә булган татар оешмалары тарафыннан да делегациялар формалашып, безнең татар оешмалары аерым автобуслар белән шушы Болгар җыенында катнашырга планлаштыралар. Чиратта сор Шәһри Казан. Исәнсез, Шәһри Казаннан Дилбәр Гарифуллина. Безнең газета укучыларыбыз инде май аеннан бирле көтәләр изге Болгар җыеннан. Безгә бик еш шалтыратулар булды. Ни өчен булмый икән дип, һәм без андан чык бара алабыз икән. Автобуслар булачакмы һәм булган чиракта кайда һәм сәгать ничәдә китәчәк? Рәхмәт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Соң булса да уң булсын дип әйтәләр бит инде. Аллаһның рәхмәте белән менә шушы Болгар җыены 21 июль көне булачак бит инде, Аллаһ биргән булса. Һәрбер мөхтәсибәткә автобуслар бирелде. Һәрбер мөхтәсибәткә автобуслар бирелде. Барга теләүче кардәшләребез, шәһәребезнең һәм инде районнарда яшәгән дин кардәшләребез үзәк мәчетләргә барып мөрәҗәгать итәргә тиешлеләр. Анда махсус список төзелә, барга теләүчеләр һәм хәзерге вакытта да менә һәрбер мөхтәсибәттә бушлай бер автобус була. Һәрбер мәчеттән икешәр кешене бушлай алып бару мөмкинлеге бар. Шуңа күрә закка сузмыйча матур итеп шушы мәчетләребезгә, шәһәрләребездә
үзәк мәчетләргә һәм инде районнарыбызда, ул да булса районнарның үзәк мәчетләренә барып, шунда мөрәҗәгать итәргә тиешлеләр. Автобуслар иртәнге сагат 4-тә 21 июль көне шушы мәчетләр каршысыннан Алла биргән булса сәфәргә чыгачаклар юлга. Рахмат. Кемнәрдән? Шираттагы сорау. Ғафу етіңіз, мен рус тілінде сұрау берем. Вы говорите то, что в Болгарах наши предки похоронены, да, то есть там и сподвижники похоронены, там фундамент той же мечети, но почему-то это не ограждается от туристов в том плане, что там, ну, туристы ходят по этим местам, по сути. То есть не как в Кремле, да, в Кремле хоть немножко огорожено это все, да? Почему это не сделано там? Вопрос о сохранности, наверное, Дамир Данилович. Вам микрофон, пожалуйста. Я вот не совсем понял, о каком хождении. То есть там, где была мечеть, вы считаете, нельзя ходить? Или вы, наверное, имели в виду, где люди похоронены, да? Ну вот той информацию. Это все оградить, потому что люди, разные люди там ходят, да, то есть и если мы говорим о уважении непосредственно тех же самых сподвижников, да, то в Кремле сделали под стеклом, да, это все. Микрофон. Оградили и так далее. Микрофон. Вот. Будьте любезны, ответьте, почему это не делается там. Отвечаю. Вы знаете же территорию Кремля, место, которое оградили, оно максимум 50-60 квадратных метров. По результатам археологических исследований, которые проводили в Булгарском музее-заповеднике, все факты, которые были подняты там, где находились захоронения, они находятся под охраной, они находятся в той части, где нельзя ходить. Это места там, где Ханский дворец, там, где территория нашего восточного северного мавзолея, там, вот, где исторически доказано, что находились захоронения, эти места, они находятся под охраной, и никакого доступа туристам прямого к этим объектам нет. Заходят туда и фотографируются, то есть позируют, но это же видно, и мы не... Значит, позируют и фотографируют. Ну, фотографироваться это не запрещено. Если нет, это я правда. не говорю, что это запрещено. Я говорю то, что когда мы говорим об уважении, да, к усопшим людям, да, тем более к сподвижникам, и это доказано уже там, да, то есть я, например, предлагаю, чтобы оградили все-таки люди со стороны, непосредственно, чтобы они смотрели, но не ходили по этим местам. По каким местам? Давайте тогда конкретно разговаривать. О каком месте идет речь? Вы хотите, О захоронении. Места захоронения, они все ограждены. Где фундамент мечети непосредственно, да, то есть я понимаю, вот из Габулгаджини, да, там люди совершают намаз, но не ходить туристам с экскурсиями по мечети, да, то есть когда мы непосредственно говорим о Кул-Шарифе, там люди одеваются и так далее, да, то есть... Заходим в Кул-Шариф, да? То есть... Нет, заходим, но одеваемся при этом. То есть не в шортах ходим, да, не в купальниках. Я понял, вы хотите сказать, нужно внести ограничения в форму одежды тех людей, которые посещают. Оградить непосредственно. Мы подумаем, я вот сейчас не готов вам полностью дать развернутый ответ. Да, спасибо. Вместе с духовным управлением, вместе сесть, Аллах берган болса. Да, спасибо большое. Вам спасибо. Бәлкім мұнда қара пулаттың да сөз бағадығы. Қара пулатны бітті мавзолей түрбе деп айтылығы. Әғайда ұшынапты түрбе мавзолей екен, ұшынапты туристарын күтмеске боланды. Мен аңладым, біз ойлашырбыз бұл турда. Изге Болгар жиынына Қара пулат турында айтам мен, айығым. Аңладым, мен сізді. Изге Болгар жиынына кагылышлы сурауларыгызды берсеңиз иде. Кимдердин сураулар? Һәм шулай ук мен өстәмә мәгълүмат бирим. Без Россия регионындагы милләттәшләр турында әйтеп киләбез. Шулай ук 28 чит илдән дә милләттәшләребезнең катнашуы көтелә Болгар җыенында. Рәхим итегез. Сіз айтып кеттіңіз, шет ел вәкилләре дә була дип, Изге Болгар җыенында чаралар нинди телдә узачак?
Данис әфәнде сезгә. Программа Болгар җыенының менә Дамир әфәнде Натфуллин ул сезгә кыскача гына әйтте. Без һәрвакыт безнең милләттәшләрнең әле берсендә сораулары булмады. Ни өчен башка телдә уздыра, ул татар телендә дә уздырыла. Сценарий проектын безнең Мәдәният министрлыгы тарафыннан оештырыла. Ул баштан ахырына хәтле татарча. Әлбәттә, кайбер сценарийның кайбер өлешләре инде Мәдәният министрлыгы тарафыннан русчада уздырылышлар бит. Гомум алганда, гомумән Болгар җыены инде ул анда татар сүзе, барсы да татарча яңгырыйнда. Рәхмәт. Болгар радиосы өчен Гали Әхмәтова. Менә сез әйттегез, мәдәни программа турында сөйләдек кыскача дип. Мин монда 3 музей ачылуын гына язып алганмын, әйме. Ул сер түгел, килгән гади кешеләр, анда бик күп гади кешеләр килә, аларга музей бердә кызыклы түгел. Алар өчен нинди түгел, нинди чаралар булачак? Микрофон. Кызганычка каршы мин уйлыйм. Нишләп сез әйтәсез, кызыклы түгел? Нишләп кызыклы түгел? Менә мәсәлән, сезгә хәзер әйтеп куям, 7 ел эчендә музейларга, менә именно Болгар музее турында әйткәндә, музейларга килүчеләр 10 тапкыр артты. Изге Болгар җыенында гади халык өчен аңладым, музей экспозицияләре була. Аннан битәр тагын инде программалар каралган. Мин әйткән буенча, мин әйтмәдем сезгә. Тагын күргәзмә булачак, выставка изделий народных художественных промыслов. Ул иртәдән бирле кичкә хәтле булачак. Һәм ул шулай ук традицион рәвештә халал ризыклар сату ярмаркасы уздырачак. Ул да булачак бездә. Гомумән быел аның уздырылуы да менә июль аенда шундый рәхәт һава торышы Аллаһ Тәгалә тарафыннан бик матур бирелер дип өметләнәбез. Халыкның аның менә җыелышып килгән делегациялар гына түгел, гаиләләре белән, балалары белән, аныклары белән, әби бабалар белән бергә килгән халыкның инде аның менә программасы башта ук килгән вакытта ук салына. Беренче тантаналы рәвештә ачып җибәрәләр. Барлык халык тарафыннан, хөкүмәт әгъзалары тарафыннан ачылып җибәрелә. Татарстан Республикасы президентының сәламләве дә шулай ук планлаштырыла. Һәм инде әлбәттә өйлә намазы вакыт килеп җитә. Сәгать 10-да ачылгач, сәгать 12-дә инде өйлә намазы укыла. Бөтен халык бергә дәррәү кубып шу өйлә намазын укыйлар. Әлбәттә бик матур бер традиция бар. Кече манарага да баралар. Һәм инде төштән соң халыкны шулай бер-берсе белән аралашып, әлбәттә делегациялар тарафыннан түгел, гаиләләр белән килүчеләр алар җәймәләрен ябып, шунда иманнарын чистартып, гомумән аралашып, фикер алышып, Ак мәчетендә карарга мөмкинчелек бар. Музей экспозициялары да барысы да музейларда һәрберсен кабул итәргә әзер, һәрберсенең ишекләре ачык. Анда безнең елга буе да үзен итәрә. Бүгенге көндә Болгарга килүче менә иртән башлап кичкә хәтле һәрберсенең үзенең программасы билгеле инде диргә була. Һәм әлбәттә безнең хәләл һәм гомумән күргәзмәләр дә эшләп килә. Шунысы әйтәсе килә, менә махсус шушы изге Болгар җыенына килүчеләр өчен безнең дин әһелләре тарафыннан, имамнарыбыз тарафыннан вагазлар сөйләнәчәк, дуалар кылыначак Алла биргән булса, чөнки изге Болгар җыены шул бит инде халык дуа өчен дип килә, һәм инде менә шунда матур итеп Алла биргән булса, имамнарыбыз Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте тарафыннан шунда мәшһүр имамнарыбыз гади мөселманнар, гади халык алдында чыгыш ясаячаклар, Коръәннар укып, дуалар белән, вагазлар белән Алла биргән булса, күренекле мөфтиләребез дә үзләренең тәбрик сүзләрендә, насихатларында Алла биргән булса, шушы көн уңайыннан багышлап җиткерәчәкләр иншалла. Тагын әйтәсем килә сезнең сорауга. Мин уйлыйм, бу яңа ача торган экспозициялар, алар гади кешегә кызыклы була. Чөнки бу экспозициялар алар инде яңа чор итеп эшләнгән. Мәсәлән, Болгар шәйләве музеенда, анда музей ул 30 квадрат метр. Һәм анда иң мөһиме ул музей янындагы инсталляциялар. Мәсәлән, анда шакшак ясау буенча мастер-класс булачак.
татар шәйе ничек дөрес ишергә шул менә традициялар күрсәткән. Һәм мин уйлыйм, алар гади кешеләргә дә бик кызыклы булачак. Рәхмәт, чираттагы сорау. Менә бөтен дөнья татар конгрессының татар эшмәкәрләре форумнары үткәреп килә һәм елдагыча анда үрнәк Балтач, Орча, Саба якларына алып баралар, күрсәтәләр, таныштыралар чит төбәктән килгән кешеләрне. Менә безнең Казанның Ярдәм мәчете, Иман Нур мәчетләре бик матур эшләп килә. Түбән Камада Җәмигъ мәчете, хәзер Казан нурлары мәдрәсәләр эшли, җиназаханәләр эшли. Сезнең менә читтән килгән дин әһелләрен аларны таныштыру нияте юкмы киләчәктә, бәлки алар кызыксынмыйлармы шундый эшчәнлек белән? Рәхмәт. Сорауыгыз бик дөрес. Biz bu сорау белән дә бик килешәбез. Шуңа күрә безнең программа алдагы елларда, әгәр дә игътибар итсәгез, без Ярдәм мәчете белән эшчәнлеге белән дә һәм Казанның башка мәчетләренең эшчәнлеге белән һәрвакыт таныштырып килдек. Менә быелгы программа инде ул менә әлбәттә безнең җомга намазы Кул Шәрифтә, Галиев мәчетендә, Мәрҗани мәчетләрендә, ләкин программа шундый тыгыз оешкан һәм бер үк узган еллардагы булган программаны кабатламасын өчен инде biz инде менә дискуссион мәйданчыкларына, секция эшчәнлекләренең дә темасын һәрвакыт үзгәртәбез һәм урыннарны да шулай ук билгелибез. Шуңа күрә һәр елны Ярдәм мәчетенә һәм сез әйткән башка мәчетләргә алып бармыйм. Без алар белән инде алдагы елларда алар белән таныштырып килдек. Әле шушы мәчетләр үзләренең эшчәнлекләрен башлап җибәргән вакытта үрнәк булардай күрсәттек. Инде менә районнарга алып бару программа бик тыгыз эшләнгәнгә күрә, вакыт ягыннан biz инде менә шушы Болгарга алып баруны төп менә шушы программаның бер өлешен менә Болгарга алып бару планлаштыра. Юк, мин сезне үрнәк итеп күрсәттем районнарны күрсәтүне. Мин инде читтән килгән дин әһелләренә безнең мәчетләрнең эшчәнлеген күрсәтү дип әйткән идем. Безнең аерым чыгышлар булачак дискуссион мәйданчыкларда, районнардан, без бит Россиядән генә түгел, Татарстан районнарында да безнең имам-мөхтәсибләрне чакырабыз, имамнарны чакырабыз. Аларның чыгышларында ул чагылыш табачак. Инде менә теге барып күрү мәсьәләсе инде вакытыгыз булу сәбәпле анда мөмкинчелек булмаячак. Рәхмәт. Анда ел сайын шундый нәрсә күрсәтелә. Тәргат Таҗетдин халыкны җыйып китә, тәүбә мәрәсименә дип. Аннан соң башка чыгыш ясаучыларны танырга кеше калмый. Аның чыкты программага кертеп Тәргат Таҗетдиннең тәүбә мәрәсимен башка вәгазьләрне аннан ясарга буладыр. Менә ел сайын шундай бер. Аны җайга салырга уйлыйсызмы, юкмы? Кемгә безнең арабызда Тәргат Хаҗиев. Сорау бик әһәмиятле, чыннан да ел сайын шундый күренешкә шаһит булабыз барыбыз да. Тәлгат хәзрәт ул килгән сайын флаглар, ягъни үзенең әлемнәре белән бит инде халыкны кеше манара янына иманны яңартырга, тәүбә кыларга алып китә торган гадәте җае бар. Менә аның турында да узган елны сүз кузгатылган иде инде, шушы бәлки кертеп булмас микән дип, әлегә кадәр ул нәрсә хәл ителмәде, ләкин Рәштаби менә сезнең әйткән шушы җиткергән сорауыгызны үзебезнең диния нәзарәтенең җитәкчелегенә, бигрәк тә мөфти хәзрәткә җиткерибез, Алла бирсә, һәм инде иншалла киләсе елларда ничек кенә булса да тәртипкә салырбыз. Сүзне тыңлар дип әйтәсез. Бик сынхадай тагын бер шундый нәрсә бар. Менә bizning kollegalar da aytib ketdilar, xalq so'y aptirashda bu yil bo'lamı yo'qmi deb. Aның bir tarayin günün belgilab qo'yib bilmayman ekan, xalq qo'ng'ayli bo'lsin uchun. Aytik mayning so'nggi shanbasi yoki 22-may, aytik iyulning so'nggi shanbasi deb xalq oldin bilib turur edi. Abalay siyosiy vaziyat nechik kela, shunga qarab kunni belgilaybizda xalq aptirab yuradi. Agar ul istalikli kun ekan, uning siyosiy situatsiya qarab o'zgarmasga tegishmay qolsa, nechga o'ylaysiz? Мин беренчедән шуны әйтәсем килә. Җыен булгачтан милләттәшләребезне, халыкны җыю, менә халык үселеге белән килергә тиеш. Аны берничек тә мәҗбүри ясап булмый. Шундый мәсьәлә бар. Май вакытларында 12-се, 10-сы, 11-се, 12-се Казан саммитлар белән бәйләп, ниндидер бер билгеле бер чаралар белән бәйләп уздыру шулай ук безнең тарафтан
оңай бәяләнмейді. Не үшін? Әлі майда жер тоң, майның бірінші артысында халық төбәкләрдән килә, төрле регионнардан килә, Татарстаннан килә, гаиләләре белән килә. Ул шушы Булгар җирлегенә үзенең җәймәсен ябып, рәхәтләнеп, шулай азык-түлеген шунда куеп, бергә фикерләшеп, уйлашып, дуа кылып, иманын яңартып, рухын чистартмагачтында нинди җыен була инде ул. Шуңа күрә минемчә менә бу җәйге айны июльдә, әлбәттә июньдә, ниде Рамазан айында андый мөмкинлек юк иде, һәм ул минемчә дин хәзрәтләре менән бәлки мөстәбәйтер, анда уздыру ул бик дөрес булмас. Ә менә инде Рамазаннан соң шушы матур җәйге көннәрдә җыенны уздыру, шуңа күрә җыенда дип атала ул. Без менә Бөтен Татар конгрессы аны уңай бәялибез. Минем аңлавымча, Рәшит, сез әйтәсез, кабул ителгән көнне тәгаенләп уздырырга. Кабул ителгән көнне дә мөмкин, монда халыкны мәҗбүр итә түгел. Халык алдан белеп торсын өчен, менә июльнең соңгы якшәмбе яхшы, майда салкын икән, сентябрьдә салкын икән, июньнең соңгы шимбәсе яки июльнең соңгы шимбәсе дип тәгаенләү турында сүз бар. Халыкны мәҗбүр итә турында сүз түгел. Рәшит, мин сине ишеттем. Мин уйлыйм, иң беренче без шул менә матбугат конференциясын ел башында уздырачакбыз. Январь айында һәм бөтен халыкка датасын әйтеп куярга тиешбез. Шулаймы? Һәм мин уйлыйм, минем үземнең фикерем, без изге Болгар җыенын җәй көнендә уздырырга тиешбез. Бу минем фикерем. Ләкин пресс-конференция хәтле дә бөтен халык инде безнең Татарстан Яңа Гасыр телевидениесенә барган һәм гомумән масса күләм мәгълүмат чаралары инде шул ук менә исәптән ватаным Татарстанда һәм калганнар да алар инде хәбәрдар, халыкка 2 ай вакыт кала инде роликлар да бара, масса күләм мәгълүмат чаралары аркылы да игълан ителә, көне дә әзерләнергә дә планга кертелгән. Рәхмәт. Һәм бер сорау юлысы килгән иде, Данис әфәнде, сезгә. Менә сез эшче төркемнең нинди сораулар күтәрәсен әйттегез. Бер сорауларның берсен тел мәсьәләсен, дин әһелләре форумында менә тагын нинди мәсьәләләр күтәреләчәк, нинди секцияләр эшли? Бер дүрт дискуссион майданчык секцияның исемнәрен инде мин әйттем. Ул исемнәрдә менә аның шушы дискуссион майданчыкта күтәреләчәк сораулар һәм гомумән аның эчтәлеге дә билгеле. Менә мәсәлән, беренче секцияны гына алыйк. Татар дөньясында ислам дине белән бәйле изге танылган урыннарны барлау һәм туристик маршрутлар булдыру. Ул диния нәзарәте тарафынан бүгенге көндә бик матур эшләнеп килә. Безнең Казанның 1000 еллык мәдрәсәсе Ильяс хәзрәт Зиганшин тарафыннан да татар зиратын дип алыйк. Бик күп каберлекләр бар. Ул каберлекләрне чистарту, барлау белән бер рәттән без гомумән туристик маршрутларда булдыра алабыз. Чөнки безнең мәгърифәтчеләребез, дин әһелләре һәм гомумән фикер ияләре шушы урында җирләнгәннәр. Бу мәсьәлә. Икенчесе, без менә балаларга ни өчен дини белем бирү өлкәсе генә түгел, ә милли тәрбия мәсьәләсе турында. Бүгенге көндә әлбәттә олы буын вәкилләре, урта буын вәкилләре турында сүз алып барганда, безнең җомга намазларында да ул яктан халык шыгырым тулы һәрбер мәчетне. Ә менә алар белән янәшәдә үзенең әби бабасы белән бергә оныгы килеп, шушы бергә намазын башкарып һәм шулай ук шул ук вакытта татарча вәгазьне сеңдереп үзенә без дин белән бер рәттән аларга шулай ук үзебезнең менә тарихыбызны да, мәдәниятебезне, телебезне дә сеңдереп барабыз. Менә ул яктан ул бүгенге көндә без диния нәзарәте белән тарафынан һәр вакыт тыгыз элемтәдә аларга бик зур рәхмәт. Менә җомга намазларын хәзер бөтен мәчетләребездә безнең татарча укытыла, һәрбер мәчеттә диярлек безнең татар теле курслары бар, бөтен ул яктан мөмкинчелекләр тудырылган. Өченче мәсьәлә, безнең 13нче елда ислам һәм татар дөньясы концепциясе расланган иде. Менә аның тормышка ашыру мәсьәләләре, ул концепция бик саллы бүгенге көндә документ булып тора. Аның һәрберсе үзенең милли тормыш белән дә бәйләп, дини вазгыятькә дә бәйләп, билгеле бер мөһим сораулар белән анда һәм аларның шишу юллары
сугарылган. Без менә бүгенге көндә аның торышы һәм киләчәккә бу концепциягә өстәлмәләр кертү турында сүз алып барачак. Дүртенчесе инде әлбәттә безнең менә форумда да мин юкка гына әйтмәдем. Милли тормыш һәм дин. Бүгенге көндә дин әһленең, имамның роле, вазифасы, аның шушы дини тәгълимат белән бер рәттән әлбәттә халыкка безнең тарихыбызны, мәдәниятебезне, телебезне саклауда роле бик зур. Шуңа күрә менә без 4-нче секцияны татар халкының рухи мирасын барлау һәм халыкка кайтаруда дин әһелләренең роле дип атадык. Аның һәрберсенә модератор билгеләнгән. Әлбәттә шушы өлкәдә үзенең саллы хезмәтен башкара торган кешеләр һәм без әле төбәкләрдән дә шулай ук имам мөхтәсибләрне алар янәшәсендә куеп, менә шундый бер фикер алышу мәйданчыгы булачак. Рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, без матбугат конференциясын тәмамлыйбыз. Рәхмәт барыгызга да. Сезгә рәхмәт.